кешенең туганнан алып соңгы сулышына кадәр тугры гомер юлдашы. Адәм баласы тормыш юлын әнисенең бишек җырларыннан башлап җибәрә. Аннан гомер сукмагы киңәйгән саен җырлар, моңнар да арта. Тын гына бишек җырларына мәктәп кыңгыраулары, туган як кошларының сайравы, шишмә агышының тавышлары кушыла. Бар дөньяны онытып гашыйк булгач, сөйгән ярыңның йөрәк тибеше, зарыгып көткән һәр сулышы өстәлә. Җыр ул рухлану, матурлыкка соклану. Җырларга яраткан кешенең күңеле дә, үзе дә матур сокландыргыч була. Кадерле тамашачылар, сезне Туган тел телеканалы дулкыннарында сәламлыйбыз. Эфирда Йолдызлар вакыты Азалия Рашитова белән. Бүгенге кунагыбыз җыр сөюче, үзенең моңнарын тамашачыларга өләшүче гүзәл зат, ихлас йөрәкле, киң күңелле, чибәрлек алиһәсе Саҗида Игебаева. Милли эстрадабызда кабынып килгән яңа йолдыз җырларын туган телендә башкара. Аның бәхетемне үзем үрдем, нигә генә иркәм, бәхетле, ак чәчкә һәм башка йөрәк түреннән ургылып чыккан моңлы җырларын тамашачылар бик яратып тыңлый. Чөнки аларда Саҗиданың тылсымлы тавышы, бар йөрәк җылысы һәм туган иленә, теленә булган иксез-чиксез мәхәббәте, хөрмәте чагыла. Дөрес шул, чөнки иҗат итәр өчен берәүгә ләстер түгел, иҗат ул хәзерге заманда иҗат кына түгел, бөтен юнәлештә, әгәр дә финанс яктан әдрәк аксаң булмаһа инде бер нимә эшләп булмый. Аранжировкалар эшләтү, җыр сатып алу. Аранжировкалар, җыр сатып алу, клиптар төшерү, улар барыһы ла финанс яктан сыгымдар таләп итә әлбәттә. Нинди композиторлар белән бергә иҗат итәсез? Әлегә мин Гүзәлия менән генә әле эшләгәнем бар һәм инде ретро йырларны үзләштереп йырларга яратам инде. Ретро җырлар яратасыз. Ретро йырларны аеруча нык яратам, чөнки ул вакыттагы йырлар, улар шундай тәрән мәгънәле, моңлы, матур. Уларда инде күңел биреп, матур итеп, күкрәк киреп йырлап була инде. Ә безнең тамашачыларыбызга бер куплет җырлыйбыз ретро җырыгыздан. Ниңә генә икән, һиндә генә икән, һиндә генә икән күңелем. Безне бер айырган, осрашкан инек шулса. Һәм шул елы ай кисендә кабыдган инек булса. Уса, яламса, Осрашкан инек шулса.
سبقترغى شربها الدم من كلنا وصا يلا وصا وصرشقاني نكشوصا وصا يلا وصا وصرشقاني نكشوصا Менің қартасайым бабушка енді ол бек нық Фарида Кудашева ижадын яратты һәм мен бала сақтан қарсайым шул Фарида Кудашева ердарын ерлағанын тыңлап өстім һәм бұл ерділа ол ерлайын. Адақ енді дұрайғас шул ерді әдірәк тұғыл енді өтләштіріп алдым. Шулай. Клипта төшірдегіз бұл жырға? Ол клипті түшіріге ой yoğina ol ерға. Ол ерді бүтінлей сығарырға ла ой yoğina несектір кімдір мен әйтті Фарида Кудашеваның ижатына көз қалып қаралы деп. Мен қаранымда һәм шул ерді Искандер Гафаров менің бірлікті яңа аранжировка эшләп яздырып қаранық. Һәм меңә ол оқшаманы. Оқшаманыла мына яқындарым оқшата баштаны шыға оны сығарыға болдық. Һәм ол мына келіп сықты случайны ғына. Юлдаш радио ғана мені еш сақыралар риэлтор боласақ, түрлі шундай темаларғыды нетерге асырға енді халыққа. Һәм шунда мен бардым да Рифағай Арслановты ұсыраттым. Рифағай Дұрсалам, қайнар. Ол мен хораны яңы ердарың бар ма деп. Мәйтен бір ер яздырғайным, білмейм, алағығым мұйық мұттейнім бейтімді. Рифағай айтты, ұрғыт әлі тейнім. Ұрғыт қайным, шул передача бөтеу мінің, шул ерімді радио тұлқанларында берділер. Һәм халық... Телефонға ұрғыт әлі? Айы ватсап ашағына ебәрдім. Һәм халық бұл ерді бик яратып қаршы алды, һәм бұл ерді сығарыға болдық. Амана клипқа келгенде енді мен ауылда сақта қарсайымдың көлмәгін алдым да һәм фотосессия түшіріге болдық. Һәм шул фотосессия барышында шул ер яңырап кеттілі колонкалайынды. Һәм мен бұлай ғана қаланып қына байтып бәйген болдым шул көлдәк шәлменің. Һәм ул адақ енді шуны бүттігі снипет хамақ етіп кіні сығардық. Һәм шулай ук тамашасылар менің контактта һәм социаль сілтерлерді сәхифәмді подписчиктарым яда баштандар, что шулай мәтүр сыққан қасан тулы версиясыға деп. Мұны шулай тіп яда башлағастар біз тулы версиясы ғарға болдық. Һәм шул ол клипта енді мен қарсайымдың көлмәгінде ысын мағадахында бұрынғы көлдәкті һәм енді өләсәйім мәрхумдың шәлінде шулай матур бек елі матур клип сықты. Рахмет Туған тіл телеканалына оны сығарғандары үшін, көрәткендері үшін. Тыңғыларды білмей, янғын әйді ерік
Күндә кабат һорап куямын. Зинһар бәхете бетте, хакла Ходаем. Нинди районнан сез? Мин Хайбулла районынан, Гали Ахмет авылы. Ата әсәйдәрегез. Минең атайым һәм әсәйем, олар бер авылдан, күршеләр булганнар һәм 4 класстан бер-береһен яратып, өйләнешкәннәр, кавышканнар һәм һаман да Аллага шөкер бергә матур итеп яшәп аталар. Авылга еш кайтасыз? Яйгәһен еш кайтабы да, менә кышын әдрәк еш килеп сыкмай, чөнки һавык. Шулай бик еш кайтып булмай, но тырышабыз. Уфада яшәйсез әйе? Мин яшәйм Уфала, улым Искәндәр менән бергә. Уга хәзер 10 яшь, икәүләшеп кенә яшәйбез. 10 яшь, ул мәктәптә укый. 5 класста? 4 класста укый. Ябай, Өфө калаһының Ябай мәктәбендә укый. 4 класста. Сәнгатьтән тыш нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин риэлтор, мин халыкка хатырга һәм хатып алырга, фатирларда хатырга һәм хатып алырга ярдәм итәм. Сез риэлтор? Әйе, мин риэлтор, һәм мин шәхси эшкуар. Шул риэлторлык менән булышам. Төп шөгылем шул. Ничә ел? Хәзер инде 10 ел булып килә минең шул өлкәлә эшләвемә. Ул өлкәгә мин яңалыш кына килеп индем, бөтенләй менә случайности не случайный тейләр бит. Шуны һәмәк тормышта бөтен нимә үз вакытында килә. Шул мен яңалыш кына барып индем был өлкәгә, һәм минең юридик белемем һәм юридик тәҗрибәм булганга, мин был өлкәлә эшләп китүе бер яктан еңел булды, чөнки тиз генә төшендем эшенә. Икенче яктан кыен булды, чөнки менә безнең халыкта, безнең җәмгыятьтә дип әйтәйек инде, риэлторлар, улар мошенниктар дип кабул итәләр уларда. Һәм менә мин үзем дә шулай риэлторлар шулай мошенниктардыр дигән фикердә инем. Һәм инде үзем эшләй башлаганда бөтенләй улай түгел. Әлбәттә кешенән тора инде, төрле кешеләр була. Әмма риэлтор эше ул еңелдән түгел. Беренчедән, икенчедән ул бик файдалы, әгәр дә риэлторның тәҗрибәһе һәйбәт икән, һәм ул кешене алдамай, матур итеп эшләй. Үзенең нисек әйтәләр, репутацияһына эшләһә, ул әлбәттә бындай риэлторның файдаһы бик зур булырга мөмкин. Саҗидә Игебаева башкалабыз Уфадан бик ерак урнашкан Хайбулла районы Гали Әхмәт авылында дөньяга килә. Гаиләдә 2 кыз үсәләр. Әтиянисе кышкырт үрчетү, аларны карау белән шөгыльләнәләр. Кызларының җырманга сәләтле булуын күрсәләр дә, тәүдә төгәл һөнәр үзләштерергә тәкъдим итәләр. Шулай итеп Саҗидә Башкорт дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлый. Ул үзен төрле һөнәрләрдә сынап карый, күңеленә якын булган шөгыль эзли. Озак кына еллар бик яратып, зур теләк белән төрле мәҗлесләр, бәйрәмнәр үткәрә. Саҗидә бүгенге көндә эшкуарлык белән шөгыльләнә. Халыкка күчемсез мөлкәт белән бәйле мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәмләшә. Балачак хыялына тугры калып, Саҗидә Игебаева иҗат итәргә дә өлгерә. Күңелендә ялкынучак булып дөрләп янган хисләрен җырлары аша халыкка җиткерә. Берсеннән-берсе күңел кылларын тибрәтүче моңлы җырлар яздыра. Төрле конкурслар, фестивальләрдә катнаша. Бар йөрәк җылысын өләшеп, киләчәккә зур өметләр баглап, ул Искәндәрне үстерә. Күз карасыдай кадерле улында иратларга хас булган бар сыйфатларны туплап, тәрбия бирергә тырыша. Ул Искәндәр әнисенең терәге һәм яшәү мәгънәсе. Саҗидә Игебаеваның тормыш девизы: тырышып эшләргә, тырышкан кеше бар максатларына да ирешәчәк. Яңа гына телевизорларын кабызып, безнең янга утырган тамашачыларыбызга хәерле сәгатьтә дип дәшәбез. Эфирда Йолдызлар вакыты тапшыруы бара, һәм бездә кунакта Саҗидә ханым. Безнең Туган тел телеканалының концерты бара, һәм без сәхнә артында менә шундый бәләкәй генә студия корып, артистларыбыздан яңалыклар беләбез. Соңгы яңалык ул сезнең клибыгыз Ант төркеме белән. Нишләп Ант төркеме белән җырларга булдыгыз?
Biz Antırkımı menен хәзер инде мына икенче клип төшердек. Беренче клип Аксәскә ярына ине һәм икенче яры Усак. Antırkımı менен килгәндә без улар менен 2000 елларда бик тыгыз эшләнек. Мин уларда администратор буларак инем ул вакытта. Һәм инде шуннан бирле без бәйләнештә үтмәйбез бер-беребез менен аралашып яшәйбез һәм мин уларны Рамил агай менен Алмас агайды үземнең агайларым һәм агай дип кабул итәм. Һәм уларны нык әлбәттә хөрмәт итәм һәм уларга рәхмәтлемен. Улар мине шулай итеп алып йөрүләр, үзләре менән йырлаталар, бәйтәләр. Шулай улар менән ул менә бик популяр хорау, бөтә ердә бөтә кеше хорай аны. Һәм инде менә тамашасыга ла кызыктыр инде ниндәй бәйләнештә булар икән дип ниндәй генә фикердәр кормайдардыр инде. Хейтерлар язалар социаль шелтәрләрдә шулаймы? Төрләп хорайдар, юк бында бер ниндәй дә оятһыз һәм кәрәкмәгән һәм булмаган хәл юк. Без улар менән бик нык дуспыз. Шулай. Нишләптер җырчы дуэт җырласа, бер икенче җырчы белән хейтерлар ләнәстәләр уйлап табып, ләнәстәләр язып бетәләр. Ну, ондай әлбәттә бар инде. Ну, кешегә кызык, шуга ядалар да инде шуның өчен дә артист, йырсы яки менә популяр кеше булһаң, ондай нимәгә әдер булырга тиешһең дер дип мин шулай дип уйлайм һәм ондай һүзләргә һис тә үсекмәйм һәм төшенкелеккә бирелмәйм. Әгәр дә кемдең миңа һорауы бар, мине табу авыр түгел, ядыгыз, һорагыз, тураһыннан җавап бирәмен. Безнең тамашачыларыбызга бер куплет җырлыйбыз шушы җырдан. Әйдәгез. Бәдә балында икәү инек, һине бер ак сәскә үҙең. Һөйә һөймә итеп пиркәләп, һин уны һөҙгөлләнең. Күп һайлама сәскәләрҙе, һин минең һөйгәнде бел. Һөҙгөләмә үҙәгемде, ул һиңә сәскә түгел. Туган тел телеканалының Йылдызлар вакыты проекты тәкъдим итә. 22 февраль Яшьләр сараенда сез сайлаган җырчылардан зур концерт
yıl jırı tantanası uzashaq. Bir sahnada siz yaratgan jırlar, яңа дуэтлар, siz qabızgan yıldızlar sizni көтә. Концертта күрәсегез килгән җырчыларыгыз өчен ВКонтакте шелтәренә кереп, Туган тел туры эфир группасында тавышларыгызны бирегез. Экрандагы QR-код ярдәмендә бу төркемне табыгыз һәм кушылыгыз. 2015 yılda keldim. Ben onda Haybola rayonunda yaşap yataydım. Hem tırmışım heyvet kine maşinam var ine, fatirim var ine, balam var ine onda уже. Hem eseyme hem atayıma aytdım. Mine bu akyarda Haybolala урын тар етмей тыналуы ауыр меңе мына дұррақ кеңліктер керек дегес әсейім айтты. Барып қара Уфаға бәлки бір әніме келіп сығыр дейді. Һәм мен шул 2 яшьлек кенә улымды әсейіме тұттырдым да сығып кетті машинама ултырып. Уфала мені біреу да көтмәйіне. Туғандарға ла барманым. Әхиратым Гүлнара бар ине, һәм ул Гүлнара бер дусы менән һөйләшеп, миңа бер коммунальный квартирала бер куркыныс кына бер бүлмә нимә дип әйтәләр, куртымга һөйләшкән ине. Шуңа килдем, шунда яшәй башланым һәм 2 атна эшләнем. Унда бардым, монда бардым, бөтә ердә йөрүнем һәм эш табу бик авыр. Эш күп, амана аксалы, эш әлбәттә табу бик авыр. Һәм инде мен яңгылыш кына риэлторлык конторага барып эләктем. Миңа унда шундай обещали күп акса вәгъдә иттеләр. Ышанмастан эшләй башлагайным һәм әлбәттә менә Тавда кыйын ине 3 ай мин эшләй алмадым. Акса юк ине. Мин иртәсәк барып бер yerдә идән яудым, кисен барып икенче yerдә идән яудым. Объявлениялар ябыштырдым. Шундай төрле эш менән булышып, инде үземә яшәрлек, ашарлык акса табып йөрүнем һәм бunda келіп сықмай, бұлар алдайлар, бұнда ақса әшлеп болмай деген ойға келіп, әсейме шылтыраттым. Әйтем, әсей менің мұнда Уфала бір мәлі келіп сықмай, мен қайтам. Ол ноябрь айына. Меңе әсейме айтты, ярай қыдым, яңа йылға хатым беріп тұрда, адақ яңа йылдан қайтырһың әлі тине. Һәм менің шул ноябрьда как попёрло. Yok, aslında iş gitti, потому что уже işке төшүнә баштаным һәм риэлторлар улар бернидә дә алдаксы түгел, дип үдемдә ышандыргас кына эшем алга китте. Һәм яйга халынды, һәм яйлап шул эшләп яшәп киттем. Тәүдә бер бүлмә алдым ятакта, бер общежитиела. Адак инде тора торгас үземә айрым фатир һатып алдым. Шулай, Аллага шөкер, яшәп атабыз әле. Кешеләрдә хөрмәт иткән сифатлары ихласлык һәм гадилек. Яраткан ризыкларына килгәндә өстенлекне милли ашларга бирә. Кичкенәдән җырчы булырга хыялланган нәни кыз карт әнисенең урчыкларын микрофон, аңа бәйләнгән җипне микрофонның тимер чыбыгы дип күзаллап уйнарга яраткан. Bir вакыт Сажидә карт әнисенең яшь чагындагы күлмәген киеп карый. Үткән заманнарны хәтерләткән карт әнисенең бәхетле яшьлек мизгилләренең төсе булган кием аңа бик килешә. Сажидә бу матурлыкны башкаларга да күрсәтәсе килә. Бу теләк матур клип тууына этәргеч була. Әйткәндәй, клипта Сажидә нәкъ карт әнисенең күлмәгендә җырлый.
Hürmetli тамашачыларыбыз, бәхетемне үрдем үзем дигән җырына ВКонтакте шелтәренә, туры эфир группасына кереп, тавышларыгызны бирә аласыз. Инде сезнең тавышларыгыз ярдәмендә бу җыр беренчеләрдән булса, Саҗидә ханымны ел җыры 22 февраль көнне ел җыры концертында көтеп калабыз. Бу җырга шушы гына көннәрдә сез клип төшердегез, Әйе, шугына көндәрдә клип төшердек. Ул клип булган хәлгә нигезләнгән. На реальных событиях, минем тормышымда булган вакыйгалар күрсәтелгән анда. Нисек төшерелгән, шулай булган. Әлбәттә, бик шундай авыр, мәгънәле һәм нимә дип әйтик. Был клипты төшергәндә мин берәүгә лә, чөнки шулай ук хейтерлар түгел инде. Менә минем менән бергә, мине булганнар, туганнарым, достарым һәм мине белгәннәр, ядалар инде. Менә кешегә төрттүреп, улайтып клип төшергәнһең дип әйтәләр. Уны берәүгә лә төрттүреп һәм кемгәдер теге отомстить итәргә дип төшермәгән менә уны. Уны мин төшердем безнең һөйкүле матур хатын-кызларыбыз. Бер касан да төшенкелеккә бирелмәһеннәр. Һәм берүләре калгаста, һәм тормышта бүген кыен булһа, бүген авыр булһа, яшәгеләре кимәһә. Икенче туа яңа таңдар, була яңа өметтәр, була яңа тормыштар, яңа үрдәр. Һәм һәр вакыт үзеңә ышанып, һәм Миңа менә бүген шундай кыен булһа, мине алда тик яхшылыктар гына көтә дигән өметтә калыр кирәк дип төшерелгән клип ул. Шундай уның мәгънәһе шунда. Шуга һөйкүле хатын-кызлар, һез яңгыт калһагыз, берүдәгез яшәһәгез, бер дә иламагыз. Елмайып, шатланып, үҙегеҙҙе ҡарап, үҙегеҙ нимә теләйегеҙ, шуны бешереп ашап, нимә теләйегеҙ, шуны матур итеп кейенеп, мине шикелле матур булып тик йөрөгөҙ. Әйткәндә, мин бер генә Ерсының концертына йөрим. Нулай дип әйтергә ярамый инде. Мин бик яратам опера сәнгатен. Шуга мин оперный театрга мөмкинчелек булганда барам. Шулай ук менә симфонический концертларга йөрергә яратам. Шундай серьезный музыка тиләр бит яратып тыңлайм. Ә менә эстрада йырчылардан караганда мин Илсия ханым Бадретдинованы бик яратам. Ул шундай көсле бит инде хатын, шуга уга карайһың да көс алаһың. Шулай ук мин бик нык яратам Гүзәл Уразованың йырдарын һәм үзен, һәм уның иҗадын. Һәм елда уның концертларын калдырмаска тырышам. Ул миңа менә бөтә яктан шундай өлгү, яхшы хужабикә, күп балалы әсәй бит инде, тормыш иптәшенә тогры хатын, һәм ул шундый өлгү, менә хөрмәт түгел, менә
үрнәк алырлык кеше ул менә шундай. Гүзәл Уразованың репертуарыннан безнең тамашачыларыбызга җырлыйбыз бер куплет. На последний сыктыр. Юлдар хадам, бадам кире хадам, яңлыштардан, нәгым кабаттан, аңлар өсөн тормыш кадерләрен, я бер абым шулай аңлаткан. Йолдызлар вакыты тапшыруын пәнҗишәмбе кичке 8-дә, шимбә көндезге 2-дә, якшәмбе көндезге 3-дә карый аласыз. Кадерле тамашачыларыбыз, Йолдызлар вакыты тапшыруының тулы язмасын интернет челтәрләрендә дә карый аласыз. Кесә телефоннары ярдәмендә экрандагы QR-код аша безнең сәхифәгә рәхим итегез. Шулай ук тапшыруны интернет дәрьяларында Йолдызлар вакыты Азалия Рашитова белән исеме астында да табырга мөмкин. Безнең тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез. Тамашасыга нимә дип теләр инем? Иң беренче туган тел телеканалын карагыз. Минең йырларыма бер генә күз булса ла халыгыз. Һәм бик рәхмәтле булыр идем һезгә. Һәм шулай һезгә һаулык, бәхет теләйм. Илебез тыныс булһын, атыр таңдарыбыз якты, матур булһын. Бергә матур итеп яшәргә насип булһын безгә. Йыр моң менән калыгыз, кадерле дуслар. Хатын-кыз үзенчәлекле сихри зат. Куллары нәрсәгә генә кагылса да гөлгә әверелә. Күз карашлары һәр кемне елмаерга мәҗбүр итә. Ягымлы сүзләре башкаларга көч бирә, ә хисләре канатландырып җибәрә. Саҗидә Игебаева да бу сифатларга ия булучы хатын-кыз. Үзе сөйкемле, талантлы, бар яклап та камил, көчле рухлы кеше. Әҗырлары милли эстрадабызны ямьләндерә, нурландыра. Яшь җырчыга иҗади уңышлар, үз тамашачысын табып, яңадан яңа үрләр яулавын телибез. Җырларының сүзе көмеш, моңнары алтын булып, халык күңеленә үтеп керсен һәм мәңгелеккә уелып калсын. Хатын-кыз бәхетен тоеп, һәр вакыт назлы һәм ягымлы булып яшәргә, иҗат итәргә язсын. Яраткан эшенең җимешләрен күреп, тәмен тоеп, җиң сызганып эшләргә Ходай насип итсен сиңа, Саҗидә. Кадерле тамашачылар, хушлашу минутлары да килеп җитте. Гомер мизгелләрегез тик шатлыклы, бәхетле җырларга гына үрелеп барсын, моңнарга тулып торсын. Күңелләрегездә сөю җылысы, дабыннарыгызда кайнар аш, йортларыгызда тугры дуслар булсын. Дөньяның матурлыгын күреп, рәхәтлеген тоеп яшәгез. Һәр туган көннән, алсу таңнардан, җем-җем янган йолдызлы күкләрдән ям табыгыз, ләззәт алыгыз һәм әлбәттә туган тел телеканалы белән бергә булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.